Хайырлы ирте. Татарстан дәүләт телевидениесенең яңалыклар тапшыруын башлыйбыз. Студияда Гөлназ Ибрахимова. Һава торышыннан башлыйбыз. Бүген 24 март көндез республикабызда һава температурасы 9-дан алып 14 градуска кадәр жылы булыр дип көтелә. Кич урыны белән бераз яңгыр явуы ихтимал. Шимбә һәм якшәмбе көннәрендә жылы һава торышы саклана. Урыны белән кыска вакытлы яңгырлар. Норлат районында республика программасы ярдәмендә берничә ашхана төзекләндерелгән. Районның 3-нче мәктәп ашханасында мәктәп укучылары өчен 5 төрле меню тәкъдим ителә. Мәктәп укучылары нинди ризыкка аеруча өстенлек бирә? Алдагы язмабыз Норлат районыннан. 3-нче мәктәп ашханасында аш-су осталары 720 укучыны төрледән-төрле ашамлыклар белән сылыйлар. Мәгариф учреждениеләренең азык-төлек блокларын ремонтлау буенча республика программасы ярдәмендә берничә ашхана төзекләндерелгән. Шулай ук әлеге программа буенча 4-нче мәктәп ашханасы да яңартылган. Бүген без менә меню буенча гречка пешерәбез. Ашханада 5 төрле меню тәкъдим ителгән. Мәктәп укучысы нәрсә ярата, шушы ризыкны сайлап ала. Биредә барысы 4 аш-су остасы эшли. Иртә белән һәр көнне выпечкалар килә безгә. Свежий сәгать 7-дә эш пешмаклар кайнар пешә, пиццалар бик кайнар инде. 5-тән генә чыгып киләләр. Ремонттан соң ашханада булган барлык эш өчен кирәкле җиһазларны яңартканнар. Яңа 3 төрле печка куйдылар, 4 конфоркалы. Анарысын водонагревательләр, 2 эшне куйдылар. Титаннар куйдылар, яңа савыт сабалар, яңа өстәлләр, нержавейкалар, яңа холодильниклар. 295 мәктәп укучысын бушлай тукландыралар. Тәнәфес вакытында 4 сыйныф төшке ашны ашарга өлгерә, урыннар җитәрлек. Азаматта сыйныфташлары белән ашханәгә ашыга. Еда очень вкусная, почти как мама готовит. 5-нче сыйныфтан алып шулай укучылар төшке ашны бушлай ашарга мөмкин. Яки укучы башка төрле ашамлыкны акчага сатып алып туклана. Бытканы да укучылар бик ярата, бушлай булганга түгел, файдалы булганга. Тоже каждый день беру платку, мне все нравится. Мәктәп укучыларын ташламалы категория буенча тукландыру да оештырылган. Күп балалы, аз керемле һәм мобилизацияләнгән гаиләләрдәге балаларның үз менюсы бар. 3-нче мәктәптә 110 шундый егет белем ала. Мәктәп менюсы атна сайын ата-аналар һәм шәһәр депутатлары контролендә тора. 4-нче мәктәптә азык-төлек блогы яңартылган. Тикшерүчеләр аш-су осталарының эш шартларын күз уңында тота. Овощной продуктлар безден качественный, бөтен сертифицированный. Мясной продуктлар тоже через ветлабораторию үткән. Бөтен нәрсә халал алгашкыр. Бөтен продуктлар безден. Крупалар тоже вещь сертификатлы, бөтен нәрсәләр, то есть вещь качественный алгашкыр. Азык-төлек блогын ремонтлаганда мәктәп ашханәләренең санитар зоналары яңартылды. Юлга бары тик отличник курсантлар гына чыксын. Узган ел теркәлгән 3 юл транспорт һәлакәтләрендә машина йөртү стажы 2 елдан да азрак булган йөртүчеләр гаепле. Бу фактларны исәпкә алып, бу автомәктәпләрендә укытуның сыйфатын тикшерәләр. Курсантлар белән бу аренындагы хәбәрчебез Алсу Сәмигуллинда булды. Бүген компьютерлар ортында утыручы курсантлар тиздән юл хәрәкәтенең тулы хокуклы катнашучылары булачаклар. Инструкторны тыңлаган арада кагыйдәләрне өйрәнәләр, биремнәрне шишәләр. Автомәктәп директоры фикеренчә, нинди машина йөртүче булачагы кешенең үзеннән тора. База у нас очень хорошая. Безнең укыту базасы бик яхшы. Имтиханнарны әйбәт тапшыралар. Узган ел автомәктәптә 300-дән артык кеше белем алган. Курсантлар өчен төп таләпләр һәр дәрескә йөрү, юл хәрәкәте кагыйдәләрен белү, аларны практикада төгәл куллану. Тәҗрибәле укытучылар составына яхшы җиһазлануга һәм автомәктәпләрдә булган югары таләпләргә карамастан, машина йөртү хокукы алганнан соң ук юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозучылар сафларын тулыландыручылар да бар. Иң яманы аларның аварияләрдә гаепле булулары. Узган ел районда аянышлы тәмамланган 3 юл транспорт хәрәкәте булды. Әлеге очракларда машина йөртү стажы 2 елдан да азрак булган кешеләр гаепле. Нәтиҗәдә бер үлем очрагы теркәлде, икесе авыр тән җәрәхәтләре алды. Район юлларындагы гомуми картина да шатландырырлык түгел. Күрәсең, автомәктәпләрдә йөртүче мәдәнияте тәрбияләүгә ныграк якын килергә кирәк.
Рамазан айының бірінші күнінде Татарстанда көп йыллык гадәт буенча Рамазан изге гамәлләр ае дип исемләнгән хәйрия марафоны башланып китте. Ел сайын игълан ителә торган бу акция Татарстан мөселманнары Диния нәзарәте тарафыннан авыру балаларга, аз керемле гаиләләргә һәм мохтаҗларга ярдәм йөзеннән оештырыла. Бу елда Мөфтиятнең Зәкат хәйрия фонды марафон кысаларында авыру балаларга ярдәм күрсәтә, мохтаҗлар өчен ифтарлар уздыра, аз керемле гаиләләрне ризык белән тәэмин итә. Зәкат хәйрия фонды барлык мөселман өммәте бар ислам дөньясы кебек үк һәрбер Рамазан айын дулкынлану һәм шул вакытта улы шатлык хисләре белән каршы ала. Зәкат хезмәткәрләре өчен бу ай аеруча шатлыклы, чөнки нәкъ менә бу Рамазан аенда елга бер ай бирелә безгә, Раббыбыз безгә бу айда хәйриячеләребез белән бергә мөмкинлек бирә, мөмкин кадәр күбрәк мохтаҗларга ярдәм итәргә. Бүгенге җомга иртәсенә әзерләгән яңалыклар чыгарылышы тәмам. Хәзер игътибарыгызга вәгазь тәкъдим итәбез. Исегезгә төшерәбез, безнең телерадио компания республиканың Диния нәзарәте белән берлектә вәгазь дип исемләнгән телевизион ачык конкурс игълан иткән иде. Аның максаты вәгазь жанрын популярлаштыру, татар телендә иң оста вәгазьчеләрне ачыклау. Конкурс шарты буенча җомга чыгарылышларыбызда сезне вәгазь сөйләүчеләр белән таныштырып барырбыз. Бүген изге Рамазан айының 2нче көне. Ифтар 18 сәгать 5 минутта. Ә без яңалыклар иҗат төркеме бу атнага саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз. Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе, Татарстан мөселманнарының Диния нәзарәте вәгазь телевизион ачык конкурсын игълан итә. Гаризалар 2023 елның 1 октябренә кадәр видео язма рәвешендә кабул ителә. Тулырак мәгълүмат TRT-сызыкча-tv.ru сайтында. Әссәләму алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху, хөрмәтле дин кардәшләр. Вәгазь телевизион ачык конкурсын дәвам итәбез. Рамазан айы башлану уңайыннан бүгенге вәгазебез Коръән китабы ингән изге айга багышлана. Аны Рамазан мәчете имам-хатибы Солтан хәзрәт Мурадимов сөйли. Әссәләму алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Кыямәт көнне бөтен кешеләр үкенү хәлендә булырлар. Изгелектә, игелектә булганнары да, гынахта, хатада булганнары да. Изгелектә, игелектә булганнары да, я Раббым, безне янәдән дөньяга җибәрсән идең, һәм шунда без тагын да күбрәк изгелекләр, игелекләр эшләр идек дип Аллаһ Тәгаләдән сорарлар. Гынахта булганнары, я Раббым, безне дөньяга җибәрсән идең, һәм дөнья вакытында эшләнгән гынахлардан араныр идек, һәм күбрәк изгелекләр эшләр идек дип Аллаһ Тәгаләгә ялварырлар. Әмма дә ләкин Аллаһ Тәгалә икенче мөмкинчелек бирмәс. Бүгенге көндә безгә, һәрберебезгә шушы икенче мөмкинчелек, форсат бирелде. Ул да инде Рамазан айы дип атала. Рамазан айы ул һәрбер изгелекне Аллаһ Тәгалә алдында тагын да дәрәҗәләрәк кыла торган ай. Ягъни изгелекләребезне күбәйтә торган ай. Хәтта Рамазан айында бик күркәм бер кичә бар, ул безнең Кадыр кичәсе дип атала. Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассаламга ингән Коръәндә Аллаһ Тәгалә үзе әйтә: "Хайрун мин алфи шәһр." Шушы Кадыр кичәсе 1000 айдан да хәерлерәк ай. 1000 айдан да хәерлерәк кичә дип әйтә. Хаминда бигрәк тә шушы Рамазан айының ахырында Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам әйтә: һәрбер гамәл өчен Аллаһ Тәгалә алдында әҗере, савабы бар. Һәм ураза тотучылар өчен Аллаһ Тәгалә сансыз саваплар, әҗерләр иңдерер, җибәрер һәм Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтендә ул бәндәләрне булдырыр дип килә. Шуңа күрә инде Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә, барчабызга да шушы улуг форсат белән файдаланырга насыйп әйләсен. Бигрәк тә Пәйгамбәрбез башка бер хәдисендә әйтә, Аллаһ Тәгаләнең сөекле Расулы безгә насихат бирә: "Ман сама Рамадан иманан ва ихтисабан, гуфира лаху ма тaqaddama мин занбихи." Кемдә кем ураза айын, Рамазан айын изгелекләр, игелекләр белән мул кылган булса, Аллаһ Тәгалә аның бөтен гынахларын кичереп, гафу итер, Аллаһ Тәгалә алдына чиста, саф, ару, бәхетле килеш кайтыр дип килә.
Рамазан айының улы рәхмәтләре бар. Һәм Имам Әл-Газали әйтә, ураза тотуның эш рәвеше һәм эш дәрәҗәсе бар дип әйтер идек. Беренчесе ул гади ураза, ягъни ашамыйча, эчмичә һәм көндезен якынлык кылмыйча тоту ураза форсаты яки инде рәвеше дип әйтер идем. Икенчесе ул да инде шул ук ашамыйча, эчмичә һәм якынлык кылмыйча. Әмма дә ләкин шулай ук шул вакытта телебез белән, күзебез белән, колагыбыз белән һәм башка агъзалар белән без ураза тотабыз. Ягъни без күз белән нашарлыкка карамабыз, авыз белән башкаларга зыян китермәбез, колак белән гайбәт сүзләрен тыңламабыз дип үзебезгә вәгъдә бирәбез һәм инде шунарга ирешергә омтылабыз. Бу икенче рәвеш. Һәм өченче бигрәк тә саумул хас дип атала. Аллаһ Тәгалә алдында ашамыйча, эчмичә һәм якынлык кылмыйча, агъзалар белән тотып һәм шулай күңел белән Аллаһ Тәгалә тарафыннан килгән һәрбер дәрескә, һәрбер кешегә, безне өйрәтә торган кешегә без рәхмәтле булып ураза тоту рәвешен булдырырга тиешбез. Шушы өлештә, шушы дәрәҗәдә булсак, ул вакытта Аллаһ Тәгалә алдында ул безнең уразаларыбыз бик саваплы һәм әҗерле булыр. Безне тән ягындан да пакландырыр һәм күңел ягындан да Алла белсә чиста, ару, саф кылыр иншалла. Аллаһ Тәгалә уразаларыбызны кабул итсен, изгелектә булырга насыйп әйләсен. Изгелекләребез белән адым-адым Аллаһ Тәгалә рәхмәтенә ирешкән һәм инде тоткан уразаларыбызның да, кылган гамәл гыйбадәтләребезнең дә нәтиҗәләрен күргәндә куанып, шатланып, сөенеп Аллаһ Тәгалә алдында бәхетле килеш кыямәт көнне җәннәткә райян капкаларыннан керүче кешеләр төркеменә булырга насыйп итсен. Бигрәк тә Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам әйтә, ураза тотучының ике шатлыгы бар. Беренчесе ул авыз ачканда көне буе ашалмаган ризыкның, эчмәгән суның тәмен татып, шатланып, сөенеп авыз ачу вакыты. Икенче шатлыгы ул исә кыямәт көнне бу дөнья вакытында утыртылган изгелек орлыкларның нәтиҗәләрен, җимешләрен татыганда куану халәте, сөенү халәте. Шушы җимешләрен күреп, эй Аллаһка шөкер, изгелектә булдык, гынахлардан арындык дип сөенгән вакытлары. Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә дә шушы сөенү халәтләрен татырга насыйп әйләсен һәрберебезгә дә. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтендә булык, шушы улы форсат белән файдаланык. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Вәгазьләрне 15 яше тулган һәркем видео язма рәвешендә җибәрә ала. Электрон адресыбыз tv@yandex.ru. Бүгенгә барыгызга да саулык, сәламәтлек теләп саубуллашам. Тоткан уразаларыгыз кабул булсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.